Ильяс Гумерович, чыгыгыз бирегә. Һәм бу чыршы бәйрәменең төп организаторларының берсе Фәрхәт Махмудовны чакырабыз. Һәм бүгенге чыршы бәйрәмдә катнашкан геройларны әйдәгез сәхнәгә чыгыгыз әле. Чыршы бәйрәменең теге залдагы өлешендә катнашкан безнең геройларыбыз. Беренче сүзне Ильяс Гумеровичка бирәбез. Рәхим итегез. Хәерле көн, хөрмәтле әти-әниләр, балалар, әбиләр, бабайлар, оныклар. Сезне беренче сүздә тәбриклим. Килеп җиткән яңа ел белән, 14 ел белән. Сезгә Туган тел оешмасының исеменнән белдерәбез зур рәхмәтләребезне безнең чарабызга килгәнегез өчен. Спектакльләребез, представлениеләр сезгә ошар дип өмет итәбез. Сезнең әгәр дә теләгегез булса, безнең теләгебез булса, безнең теләкләр булса барыбызның да оештырырга кирәк шундый чараларны ешрак. Әти, әниләр көне 8 мартта, беренче уку көне сентябрь аенда балаларыбыз безнең белән бергәләшеп татарча күбрәк сөйләшәләр, татар сүзен күбрәк ишетсәләр, татар булып калырлар дип өметләнеп калырга урыным булыр дип ышанамын. Шул эшләребезгә сезгә кушылырга өмет дибез, чакырабыз, бергәләп татар булып калырга тырышып та, тырышсак булдырабыз Алла теләсә. Бүгенге бәйрәмнең Кыш бабае Султан Ахметзянов. Кыш бабай ролен башкарды. 16 яшьлек Яктылык мәктәбе укучысы. Убырлы карчык Шакурова Камилә. 16 яшь, Яктылык мәктәбе укучы. Рахимова Адилә, Пеппи озын чулки. Яктылык мәктәбе укытучысы. Укучысы. Биккулов Илнур, беренче юлбасар. Галимуллин Сабир, икенче юлбасар. Галимова Гөлнара, өченче юлбасар. Барысы да Яктылык мәктәбе укучылары. Кадиров Рафаил безнең бәйрәмнең шүрәле. Яктылык мәктәбе укучысы. Алып баручыларның берсе Мазитова Эльмира. Яктылык мәктәбе укучысы. Кар кызы Махмудова Фәрзәнә. 121 мәктәпнең укучысы. Һәм үзебез Альбина Махмутова, төп алып баручы. Һәм рәхмәтләр әйтәсебез килә, Яктылык мәктәбе директоры залда утыра Радик Рафкатович Газизов, торып басып күрен әле. Хөрмәтле туганнар, безнең әле бу спектакль белән генә бетми, тамаша 15 сәгатьтә яңадан башлана, сезне чакырабыз монда. Аннан соң бергәләшеп биибез театр беткәннән соң. Ә хәзер балаларга алкышлап рәхмәтләребезне әйтәбез дә аларны озатабыз һәм бирегә сез төшегез залга. Геройлар төшегез, төшегез залга, рәхмәт сезгә. Сезгә карап үтеп. Һәм бирегә Гафаров Рәдиф Җаббаровичны чакырабыз. Бу театрыбызның безгә килгән бүген Казан яшь тамашачылар Габдулла Кариев исемендәге Казан дәүләт яшь тамашачылар театрының директор урынбасары Рәдиф әфәнде, сезгә сүз бирәбез. Хәерле көн, кадерле дуслар, саумысыз, балалар, ата-аналар. Без сезгә Татарстан якларыннан, җөмһүриятебез Татарстан, Казан башкаласыннан бик күп кышкы сәламнәребезне алып килдек. Сезне яңа еллар белән чын күңелдән котлыйбыз. Эшегездә, укуыгызда зур уңышлар. Безне без сезгә кунакка Самара өлкәсенең Татар тел җәмгыяте юбилее хөрмәтеннән кунакка чакырылдык. Бу җәмгыятькә 25 ел быел. Без үзебез дә күптән түгел генә үзебезнең 25 еллыкны үткәреп җибәрдек. Бик яшь театр, яшь театрларның берсе. Шуңа да карамастан безнең репертуарда бик күп әсәрләр, бик күп пьесалар. Шуның берсен без сезгә бүген тәкъдим итәбез. Амонала пьесасы, Бүре белән кәҗә, рәхим итеп карагыз.